Татарлар şey içirge yaratады. Алар кел şey içiде. Şey гына түгел, sütlü şey, süt белән. Һәр вакытта sütlü şey içәргә яраталар. Şey. Һәм шул şey белән бәйләп, аннары шәкшәк яки үч пешмә ашарга тиешләр алар. Камыр ризыклары. Бүтән камыр ризыклар һәм ат ите ашыйлар. Дигән стереотип та бар. Тагын татарлар бик түбәтә килеп йөрүләр дигән стереотип бар. Şey içәр. Авыл татарлары sütlü şey içer. Шәһәр татарлары sütsüz şey içer. Күп кеше татар кешесен хәйләкәр диләр, ләкин мин аның белән ризалашмыйм. Без бигрәк киң күңелле һәм акыллы кешеләр. Стереотипы татар, всегда слышу, что татары хитрые. Но на самом деле мы, мне кажется, очень великодушный и добрый народ. Башында стереотип татарларда татар татарга гына күйгә чыгара тиеш, яисә татар татар кызына өйләнергә тиеш дигән. Менә бу стереотип миңа гомумән ошамый һәм мин бу стереотипка каршы. Как я знаю, многие считают татар хитрыми. Я, кстати, могу объяснить, почему. Во время первых переписей населения татары всегда отличались своей грамотностью. Татары завоеватели. Говорят, что татары это вот Золотая Орда, на самом деле это не Золотая Орда. Вот это самые два главных стереотипа. То, что они хитрые и всегда могут обмануть. В принципе, все.